Оппа қор қоплаган қырны ялгыз комбайн English Турвалда 6 сезонның эшләүче Ильяс Мусин урып җыю эшләрендә азмы күпме тәҗрибә туплаган егетнең көнбагыш сугуда һәм гомумән бу эшне кышын башкаруда беренче сыналуы. Бу сугу әйбәт. Комбайн җылы бара Аллага шөкер. Фарага хәтле утыртмаган, менә утырган җирләрдә генә кала. Аларның инде пока яза калырга тәсә. Көнбагыш уңышын җыеп алу көзен һава шартлары начар булу сәбәпле быел кичектерелде. Салкыннар, бозлы яңгырлар сез узмый. Әмма Сәйдәш Мусин фермер хуҗалыгында үстерелгән уңышны әрәм итмичә, кышын булса да җыеп алырга булганнар. Хәзер культураны иртә таңнан төнгә кадәр суктыралар. Хәзер сугу яхшырак инде, чем яза калдырганчы. Яза калдыргач тагын начар булырга мөмкин, әле чыгамы карлыга басып китсә, җүешләнеп пешерергә дә мөмкин. Хәзер сугу инде барыбер яхшырак була тәсә. Крестьян фермер хуҗалыгында көнбагыш 66 гектарда игелгән кыйммәтле культураны беренче чәчүләре, бөртекләрне әлегә омбарга кайтаралар. Аллага шөкер инде безгә дигән менә икмәкләр кебек сакланып торган, менә нихәтлек иген җыеп алдык, көнбагыш җыеп алдык. Аллага шөкер, кыры, чиста. Көнбагышның беренче җыеп алган партиясен чистайга озатканнар. Монсын май сыгу заводына тапшырырга ниятлиләр. Гөлназ Гыниятова, Алсыз Самигуллина, Илнур Кадыров, Яңа Гасыр каналы.